Жаңалықтар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсу Нұриева, исәнмісіз? Игілік қылда суға сал, халық білмесе, балық білер. Татнефть грантлары мүмкінліклеріні кеңейді. Әлмәттә бүгін медицина хезмәткәрләрен тәбрик иттеләр. Бу бәйрәм илебездә ел сайын июнь айының 3-нче якшәмбесендә билгеләп үтелә. Тантана алдыннан район башлыгы Тимур Нагманов Әминов урамында урнашкан педиатр ия балалар табибы офисында булды. Янәшәдә үк гомум табиб кабинеты эшчәнлеге белән дә танышты. Әлеге кабинетлар әле яңа гына капиталь төзекләндерүдән соң башлык ремонт эшләренең сыйфатына бәя бирде, табиблар һәм авырулар белән очрашып сөйләште. Ак халатлы шәфкать ияләрен котлау калабызның нефтчеләр мәдәният сараенда узды. Тимур Нагманов гражданнарның сәламәтлеге сагында торган һәр медицина хезмәткәренә рәхмәт белдерде. Бездә медицина үсеше өчен барлык шартлар да тудырылган, әмма белгечләр булмаса, алардан гына файда булмас иде. Шуңа күрә бүген эшләүче табиблар шәфкать туташларында өлкән ветераннарына барыгызга да рәхмәтемне җиткерәм. Пандемия шартлары сезнең безгә кирәк булуыгызны аеруча ассызыклады, диде үз чыгышында. Һәм табибларга район һәм республиканың мактау грантларын, рәхмәт хатларын тапшырды. Бәйрәм чарасыннан тулырак репортажны яңалыклар вакытында иртәгә кич карый аласыз. Татнефть компаниясе грантлары халык өчен яңа мөмкинлекләр ачуга яхшы тәргеч булып тора. Төрле социаль проектлар ярдәмендә кемдер эшле, кемдер һөнәрле була. Физик мөмкинлекләре чикләнгән кайбер кешеләр шул исәптән балалар да үз юлларын таба. Азнакай районы Рәсәй радиосөючеләр берлегенең җирле бүлекчәсе җитәкчесе Ринат Вәлиев яклап чыгып, грантлы булган проектта шушы юнәлештә эшли. Азнакайдан махсус хәбәрчебез Илмир Шәрифуллин дәвам итә. Аэродром җирлегенә урнашкан радиосөючеләр түгәрәгендә Ватаным Татарстан газетасыннан, Азнакай һәм Әлмәт телевидениесыннан килгән вәкилләр белән дустана очрашу булып узды. Биредә шулай ук фән һәм мәгариф номинациясендә алынган грантны тормышка ашыру белән танышу максатыннан Татнефть хәйрия фондыннан вәкил бар иде. Иң элек кунаклар грантның нигезен тәшкил итеп торучы антенна хуҗалыгы белән таныштылар, кызыксындырган сорауларга җавап алдылар. Түгәрәккә йөрүче балалар катнашындагы сеансны барысы да кызыксынып карады. Иң үзенчәлеклесе бирегә физик мөмкинлекләре чикле балалар да бик теләп яратып йөри икән. Үзе эзләп тапты, үзе укытучысы белән связьга чыкты, үзе иптәшләр тапты. Шулар аркасында, шулар белән бергә сөйләшеп, укытучысы белән сөйләшеп, шушында килергә булдык. Аңа бу станция бик әйбәт этәргиш булып тора. Ул көн дә монда киләм ди. Занимация итәргә, анарсын теге сөйләм телләре дә барсы да алга таба бара. Йөрү дә, омтылышлары да уже икенче төрле. Менә теләмәгән җиргә ул балаларны китереп булмый. Менә мин хәзер 7 урынлы өр-яңа Лада Гранта машинасында утырам. Бу гади генә машина түгел. Бу Татнефть компаниясе тарафыннан грант белән отып алынган машина. Машинаны отучы әлбәттә Азнакай шәһәренең спорт радиолемтә җитәкчесе Ринат Вәлиев. Шәһәрдән читтә урнашкан радиосөючеләр түгәрәгенә балаларны илтү һәм алып кайту өчен грантка атылган яңа автомобиль булу җитәкче өчен дә, әти-әниләр өчен дә, балаларның үзләре өчен дә бик куанычлы. Гомумән, Татнефть компаниясендә грант системасы оешканга инде 6 ел икән. Шушы вакыт эчендә барлыгы 585 проект җиңү яулаган. Бу хакта Татнефть хәйрия фондыннан килгән вәкил сөйләп узды. Неравнодушные люди. Гомумән, грант системасы ул актив, талантлы шәхесләргә үз планнарын, хыялларын тормышка ашырырга зур мөмкинлек бирә. Ринат абый үз проектында балаларның эшчәнлеген, активлыгын күрсәтә. Алар бик күп уңышларга ирешәләр. Араларында чемпион булган балалар бар. Ринат Вәлиевнең отчеты арада иң эчтәлекле, бай тематикалы, анда эшчәнлек тулысынча яктыртыла. Татнефть компаниясе тарафыннан бирелгән бу 2 вагонга үз көчебез белән ремонт ясадык. Чыгымнарны район администрациясе үз өстенә алды, диде җитәкче. Үзем инде горурланам. Безгә менә Татнефть иң нәзарәт иткән Мухаммадиев Рустам Найбилович безгә бик нык ярдәм итте. Татнефтлар шушындый результатка бергә эшләрбез дип уйлармын. Ринат Вәлиев үз эшенең остасы, талантлы шәхес. Аның җитәкчелегендә белем туплап балалар зур күрсәткечләргә ирешәләр, чемпион исемнәре яулыйлар. Килгән кунаклар бу хакта үз фикерләрен җиткерде.
Олар үз космосларын ачканнар, мин үземнең космосымны ачтым. Бүгенге командировка үзеннән теге бик хисле булуы белән күңелдә сакланыр. Мин аларга киләчәктә дә уңышлар телим. Һәм менә шушындый үз эшенең фидакарлары белән фанатлары булу нихәтле кешегә яңа юл ача. Менә Ринат абый сөйләп торды, алар инде киләчәктә дә шушы юнәлештә үзләре һөнәрләрен сайлыйлар. Һәм бүгенге көндә дә кимчелекләре булган балалар да үзләренең сөйләмнәрен яхшырталар. Һәм алар менә 13 төрле телдә, чит телдә аралашалар. Монда әйтеп бетергесез хисләр һәм менә мин бик рәхмәтлемен. Безнең менә үзебезнең янәшәбездә шундый кешеләр яшиләр. Аларга киләчәктә дә уңышлар телик. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Рафаил Хусейнов иң бәхетле кеше. Аңа бөгелмәлеләр урланган Нивасы урынына икенче автомобиль сатып алган. Шушы көннәрдә 67 яшьлек бабайга дөнья белән бергә булдырылган машинаның ачкычын тапшырдылар. Тулырак махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева материалында. Игелекле эшнең иртәсе кичи юк. Рома Романов машинаны Баулыдан сатып алып кайту белән хуҗасына тапшырырга ашыкты. Злоумышленники, они задержаны, но вот волонтеры города, активисты города, они открыли сбор. Бабай машина ачкычын гына түгел, яна автомобиль күрермен дип башына да китерә алмаган. Бер ай элек аның Нива машинасын караклар гаражыннан урлап тимер томырга озаткан була. Рад, что хоть что-то. Чын күңелдән рәхмәт бүләкләре өчен. Мин бик шат, хәзер гөмбәгә барырга, җиләккә йөрергә була. Балыкка да бара алачакмын. Мне помог, кто деньги собрал. Рафаил Хусейновның шундый хәлгә тарыганын бөгелмәлеләр интернет челтәреннән белә. Рома Романов шуларның берсе. Ул башкалар кебек аптырап утырмый, эшкә керешә. Ярдәм итик дип шәһәр халкына мөрәҗәгать итә. Шул рәвешле бер атна эчендә банк счетына 55 000 сум акча җыела. Понимаю, насколько человеку. Хәлне аңлап, без акча җыярга булдык. 2-3 көн эчендә 55 000 сум акча җыелды. Нәтиҗә бар. Баулыдан машина алып кайттык. Бабай хәзер рәхәтләнеп йөрер. Рәхмәт инде сезгә. Миңа түгел, бөгелмәгә рәхмәт. А мне-то что? Это все Бугульма. Россия Ичке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы буенча бүлегенең полиция хезмәткәрләре дә Рафаил Хусейновка үз бүләген ясады. Алар машинаны иминиятләштерүне, номерларын алыштыруны һәм яңага рәсмиләштерүне үз өстенә алган. В дежурную часть отдела МВД России по Бугульминскому району 5 июня поступило сообщение. 5 июнь көнне дежур частина 67 яшьлек бөгелмәле мөрәҗәгать итте. Аның машинасын урлаулары турында без масса күләм мәгълүмат чараларына да хәбәр иттек. Шуннан соң бөгелмәлеләр акча җыеп машина сатып алды. Моңа полиция хезмәткәрләре дә үз өлешен кертеп ярдәм итәргә булды. После того, как купили автомашину, сотрудники полиции решили тоже помочь. Яхшылык эшләдә суга салды халык. Халык әйтсә, хак әйтә. Шушы халык сүзләрен истә тотып, һәр кеше яхшы эшләр эшләп кенә яшәсә, бу дөнья күпкә матуррак, яхшырак булыр иде. Айгөл Шәрәфиева, Максим Бурхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Алтын алмалар турындагы проект башка күпкырлы эшчәнлек белән бер рәттән калабызның яңа төс алуына этәргеч булды. Бүген Нефтчеләр каласында дөнья күләмендә танылган рәссамнар ясаган 30дан артык урам сәнгате объекты бар. Алар барысы да ачык һавада урнашкан. Шәһәр халкы һәр көн күреп, җан ризыгы алсын өчен Татнефть җәмгыяте ярдәме белән эшләгән махсус проект бу. Алсу Амирова дәвам итә. Уругвай, Украина, Испаниядән килгән рәссамнар Нефтчеләр башкаласының беренче поселогында бина йорт диварларын 2019 елда бизиләр. Бу зур рәсемнәр сәнгать телендә мурал дип атала. Инглизчәдән тәрҗемә әйткәндә фреска дигәнне аңлата. Шушы һәм башка кызыклы мәгълүматларны шимбә көн үткәргән экскурсия вакытында белеп була иде. Экскурсияны быел Зөлфия Хайбуллина алып барды. Ул калабыз буенча сәяхәткә олылар белән бердәм балаларын да чакырган иде. Свои экскурсии? Безнең экскурсиялар һәр ел көннәре саен үткәрелә. Шимбә яки якшәмбе көннәрендә. Мин үзем гадәттә балалар белән экскурсиялар үткәргә яратам. Экскурсия турында белеп килүчеләр көннән-көн арта. Шунысы куанычлы, безнең калабызга башка өлкә шәһәрләрдән дә кунаклар килә. Шуларның берсе Түбән Новгородтан килгән Анастасия Старых. Әлеге экскурсиядә дә бар иде. Анастасия Әлмәттә беренче тапкыр шәһәрнең нәкъ менә кешеләр мәнфәгатен уйлап төзелгәнен күреп сокландым ди ул. Паблик-арт, который я сегодня увидела. Мин бүген күргән паблик-арт объектлары сезнең шәһәрне бизи. Гомумән, сәнгать аша кешеләрнең дөньяны танып белү үзгәрә. Күбрәк матурлыкны күргән саен кешеләрнең үсеше арта, ул яхшылыкка омтыла. Миңа сезнең шәһәрегез бик ошады. Бу проект уйлап тапкан кешеләргә бик зур рәхмәт. Мин рухи азык җыеп кайтам. Экскурсиядә миңа гомумән ошады. Алтын алмалар турындагы әкият проекты кысаларында киләсе экскурсияны бу атна елларында Лилия Симонова үткәрәчәк.
Экскурсияга теләгән кеше almitpublicart.ru адрес аша кирип языла ала. Алсамирова, Милена Валеева, Дамир Курбанов, Яңгылыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Шимбе көнне Габдрахман авылында Әлмәт районы мөхтәсибәтенең күчмә кубогына мини-футбол буенча турнир булып узды. Анда район һәм шәһәр мәчетләренә йөрүче 12 команда катнашты. Фирая Юнусова дәвам итә. Габдрахман авылы дини спортчыларны әле беренче кат кабул итүе. Биредә Әлмәт мөхтәсибәтенең күчмә кубогына мини-футбол буенча ярышлар узды. Турнирда катнашучыларны сәламләп Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сөнгатуллин чараның максаты мөселманнарны спортка тарту һәм футболны популярлаштыру гына түгел, дин кардәшләребез арасында дустанә мөнәсәбәтләрне ныгыту дип билгеләп үтте. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин ва салату ва саламу аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Шушы чарада егетләр аралашып, пловлар пешереп, ризыклар әзерләп, менә бу ничектер безне теге җанландырып, менә мин бүген иртә белән килгәч яшьләргә карап торам, алар шундый дәрт белән, шундый күтәренке кайф белән чавып бирделәр. Бу минем өчен менә бу мусульманнарның бердәм булуы менә төп максатларның берсе булып тора. Катнашучылар туп куа торды, җанатарлар исә көч биреп торды. Һәр гол такбирләр һәм әфәрин шулай тотарга алга дигән лозунглар белән үрелеп барды. Запас уенчылар да скамьяда тик кенә утырмады, сикереп торып үз командалары өчен көч бирергә ашыкты. Катнашучылар арасында шәһәр һәм район мәчетләренә йөрүчеләр генә түгел, мәхәллә имамнары да бар. Алар ике командага тупланып уйнады. Мин канагат үзебезнең уйнаучылар белән менә безгә бит инде җиңү түгел, ә менә бер-бер катнашу, берләштерү Исмәгыйль хәзрәт ташлар иде. Менә аралашу, бер-беребезне инде теге шулай ислам динен битен бертән. Без бик менә көнне дә мотор, шундый оештыручыларга да рәхмәт, бик күңелле булды. Безнең төрле мәхәлләләрдән, төрле бөтен Әлмәтнең бөтен мәчетләреннән дә командалар җыештырылды, уйнаучылар, менә бу мини футболны уйнаучылар җыелдылар. Шуңа карамастан аның өстенә безнең таҗик диаспорасы, менә Азәрбайҗан диаспораларыннан да командалар куелды. Без барыбыз да мөселманнар, без нациягә бүленергә тиеш түгел, без бергәләшеп, мотор иттереп, илебезнең яшәгән җирләребезнең тынычлыгына лаек буласы кешеләр дип уйлыйм. Нәтиҗәдә турнир җиңүчесе булып Әлмәт шәһәренең беренче мәхәллә командасы танылды. Икенче урынны Урсалы мәчете командасы, өченче урынны Кылшарип авылы мәчете уенчылары яулады. Призерларны медальләр, дипломнар һәм бүләкләр белән билгеләп үттеләр. Турнир лидеры булган команда 27 июньдә Арчада узачак мини-футбол буенча республика турнирында катнашу мөмкинлегенә ия булды. Спорт инде безнең өчен, ничек дип әйтим, тумыштан без инде футбол уйнарга шулай көрәш түгәрәкләренә йөреп спорт белән үскән яшьтән үк инде шулай насыйп булды. Һәм инде Аллаһ рәхмәте белән безгә шул спорт сәбәпле дә спорт көрәшеп йөргәндә хаҗга юллама утырга насыйп булды. Шул сәбәпле ислам динен кабул итеп намаз әһелләреннән булырга насыйп булды. Аллаһ рәхмәте белән. Әлмәт мөхтәсибәтенең күчмә кубогына мини-футбол буенча турнир ел сайын Әлмәт районында үткәреләчәк җыештыручылар. Футболдан тыш планда башка спорт төрләре буенча да турнирлар уздыру. Чара тәмамланганнан соң ярышларда катнашучылар күмәк өйлә намазын укыдылар, вәгазь тыңладылар һәм табигатьтә бәйрәм өстәле артында дустанә аралашуны дәвам иттеләр. Оештыруларына бик яхшы. Ең башта безнең менә үзебезнең менә шушы стадионны ясап биргән кешеләргә зур рәхмәтле. Бөтен авылыбыз белән, бөтен монда килгән халыклар белән шәфәгатьләргә зур рәхмәтле. Җәләевләргә шәфәгатьләргә зур рәхмәтле. Шуны оештырган өчен Фирая Юнусова, Инҗи Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Һәрбер милләтнең үзенә генә хас бәйрәмнәре, буыннан буынга күчеп килгән гореф-гадәтләре, йолалары бар. Шуларның берсе Троица. Бу православие динендәгеләрнең иң зур бәйрәме. Ул Пасхадан соң 50 көн үткәч уздырыла. Пасхага бәйле рәвештә бәйрәм көне ел сайын үзгәреп тора. Халык телендә аны Троица дип тә, Троисың дип тә, Тырышын дип тә йөртәләр. Керәшен татарлары аны яфрак бәйрәме ди. Лениногорск районы Мордва Ивановкасы авылында Троицаны авылга нигез салынганнан бирле билгеләп үтәләр. Биредә кайчандыр 350 хуҗалык булса да, узган гасырның 60-70 елларында халык күпләп калага күченә башлый. Нәтиҗәдә
Бүгін ауылда ел әйләнәсі небары 7 ғойлы яши. Тағын бірнеше хужалық жегілікке қайтып яши. Шулай да Троицыға жиылып қайту көркем ғадатке кірген. Биреде башта бейрам алдынан бақилыққа күшкенлеріне иске алалар. Бейрам күнні ise біргелеп мейданға жиылып, халық жырларын тақмақлар башқаралар. Ілекігі ғадат бойынша тақиялар үріп киелер. Троицыға үйлеріні, ихаталарыны қойын бұтақлары білән бизеклейлер. Мардва халқының милли ризықларын пішіріп, туған тумаша дус ішіні қунаққа шақыралар. Әлгі бейрамның үзіншеліклерін шулай ұқтар алып барған бұрынғы ауыл халқының бірдәмлігі хақында сельская жизнь тапшыруының шираттағы шығарылышында көре алашақсыз. Тапшыру атна сайын шимбе күнні 17 сағат 30 минутта Луч Әлмәт телеканалында шыға. Мұндай шаралар бір яқтан дуслықны нығыту болса, екінші яқтан сәлемет ешеу рәуішіне мінә деген ітәргеш, нәқ мінә шундай дусларша шырашулар қой біреулеріні зор спорт дүниясына алып келе. Бүгілме йылдызы ауыр атлетика бойынша дүния чемпионы Светлана Шимкова шундайларының бірсі. Шушы күнлерде ол туған қаласына қонаққа қайтқан. Бириде ол 10 күнлік ялын уздырашақ. Оның білен біздің түшіру түркімі көрішті. Толырақ мақсус хабаршыбыз Айгүл Шарафиева материалында. Бүгілмәдә Светлана Шимкова еш қунақ. Береге ол туғаннары, дуслары біле шырашырға деп қайта. Тренері Николай Капитонов янына біріншілерден болып келе. Оларның шырашы орны Динамо спорт комплексында. Бұл енді көптенгі традиция. Йылына 2-3 тапқыр қайта, һәм һәр вақыт береге келе. Бұл аның спортқа кіріп кеткен Динамо спорт комплексы. Береде спорт біле шұғырленіп, дүния чемпионы исемен яулады. Европа призері болды. Светлана өзінің спорт карьерасын 2000 елда башлый. Ауыр атлетлар шұғырленген залға ұшырақлығына келіп кірсе де, нәтижесі оңышлы болып шыға. Светлана әлігі спорт түрі бойынша дүния чемпионы исемен яулый. Кумирлар вақытлар узу белән күләгәгә китә. Онытыла. Яңа геройларга урын бирә. Тормыш шулай корылган инде. Тик 2 тапкыр Европа чемпионы һәм авыр атлетика буенча 2010 елгы дөнья чемпионатында алтын медаль яулаган Светлана Шимкованы халык әле дә урамда таный һәм очрашуга сөенеп сәлам чемпион дип эндәшә. Қызы туу сәбәпле Светлана спорттан китә. Зур спорттагы карьерасын тәмамлавы ұзаққа сузылмый. Декрет yolundan соң ул балалар спорт мәктәбенә тренер булып эшкә урнаша. Бүгенге көндә Краснодар краеның Горячий Ключ шәһәрендә яши. Бүгелмәдә елына 2 тапкыр җәй һәм кыш көннәрендә булырга тырыша. Шәһәребез елдан-ел үзгәрә, яхшыра ди ул. Изменилась Бугульмада, наверное, это все заметили. Центральные улицы стали облагораживать, то есть, мне нравится, да. Бүгілмә матурлана, шәһәр үзәген сөкләндерәләр. Мин яшәгән ишек алды да үзгәрә. Былтыр асфальт җәйгәннәр. Машина белән кайтып керәсең, парковка, яңа асфальт, бик ташый. Асфальтировали, тоже приятно. Заезжаешь во двор, а там новенький асфальт. Парковки для машин. Туган шәһәр күңел өчен дәва. Әни зиратында бигрәктә. Каберлекне карап туру Светлана Шимкова өчен баш бурыч. Шул эшләрне башкарсам, күңелем тынычлана ди бүгенге көн героебыз. Светлана Шимкова ял көннәрен әнә шулай файдалы итеп уздыра. Ел азагына тагын бирегә, Бүгелмәгә кайтачак. Аны биредә һәр вакыт көтеп торалар. Айгөл Шарафиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.